Гомер тәгәрмәше бер туктамый алга таба атлый. Бүген кабат безнең сыйныфыбызда зур бәйрәм дип башлана Яңа Мастак авылыннан килгән әлеге котлау сәламе. Хөрмәтле сыйныфташ дустыбыз Бахитова Румия Абдулхади кызы бүген 60 яшьлек юбилеен каршылый. Әлеге матур гомер тантанасы белән чын күңелдән аны без сагынып, яратып хөрмәт итүче сыйныфташ дуслары котларга ашыгабыз. Дөньяда иң матур һәм иң якын урын туган як, туган авыл. Безнең өчен күңелгә якын булган урын Яңа Мастак авылы. Нәкъ шунда безнең сыйныфташыбыз 1963 елның 21 августында якты дөньяга аваз сала. Без бергә 1970 елның 1 сентябрендә мәктәп бусагасын атлап кирдек. Шунда булды беренче танышулар, дуслашулар һәм якын, тату, бердәм сыйныфташлар булып та киттек. Безнең өчен Румия яхшы, мөлаем дус булды. Бергә 10нчы сыйныфны укып бетергәч, еллар юлларыбызны як-якка аерды. Румия исә Самара шәһәрендә гаиләсен корып, эшләп, лайыклы ялга чыгып, матур яшәп килә. Тату гаиләсендә 2 шибәр кыз үстереп, бүгенге көндә 3 онык бәхете татый. Еракларда бер-беребездән яшәсәк тә, без барыбыз да күрешү кичәләрен бик көтеп алабыз. Чөнки барчабыз да шунда бер-беребезне күреп, сөйләшеп, тагын 1 еллык җылылык, сагынулы хатирәләр һәм яшәр өчен көч җыябыз. Менә шул узган гомерне уйлап, бүгенгесенә куанып, алдагысының яхшы булуын теләп, олы юбилеең белән котлыйбыз сине, кадерлебез. Сәламәт бул, гомерең озын булсын. Кешеләргә эшләгән изгелекләрең меңе белән үзеңә кайтып, балаларыгызның, оныкларыгызның игелекләрен күреп, киләчәктә дә бүгенгедәй кадерле булып, оныклар бәхетенә куанып яшәргә насыйп булсын сиңа. Юбилеең мубарәк булсын. Гел шулай гади һәм олы җанлы, сабыр булып кал. Төпле фикерләрең, акыллы киңәшләрең белән безне дә сөендереп яшә. Гомереңнең дәвамы озын, үткәне кебек игелекле, изге эшләр белән тулып торсын. Güzellikнең үзе булып тугансың син җиргә. Сөеп һәм сөелеп яшә, кайгы күрмә бердә. Килмәсен сиңа кайгылар, тимәсен сиңа ширләр. Һәр чак бул шундый акыллы, һәр чак бул шундый шибәр. Юлдаш булып сиңа иң элек, яшәгәндә барсын изгелек. Йөзләреңә чыккан бәхетең була күрсен бер үк гомерле. 60 яшь ул озын гомер юлы, аны узу үзе бер бәхет. Тырыш хезмәт, изге эшләр белән бизәлсен тормышың һәр вакыт. Хөрмәтле Румия Абдулхадиевна, матур юбилеегез котлы булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Тормыш юлысын сикәлтәле, үзең генә барып кыйынла. Дуслар белән бергә барсаң исә, озын юллар кыска тоела. Дуслар кирәк, озын юлга чыксаң, дуслар кирәк серләр сөйләргә. Дусларыма атап җырлар җырлыймыз, шушы матур моңлы көйләргә. Кайга килгән чакта, уртаклашкан чакта шатлыкны, шундый чакта гына аерасың өчен дуслардан ялган саптыкны. Дуслар кирәк, озын юлга чыксаң, дуслар кирәк серләр сөйләргә. Дусларыма атап җырлар җырлыймыз, шушы матур моңлы көйләргә. Дуслар кирәк, озын юлга чыксаң, дусларыма атып җырлар җырлыймыз, шушы матур моңлы көйләргә. Дуслыкны гел саклагыз,
Дуслыкны сатып алып булдым